Азат Салихов Сокма районында авыл җирлеге җитәкчеләренең киңәше. Авылыбызда бүген 650 кеше яшәп ята. Безнең авылыбызда 4 кибет, 2 сельхозтоваропроизводительләр ши, 2 хозяйство бездә. Без аларга тоже табынып торабыз, алар безгә ярдәмнәр итәләр. Үргәчемле авылының авыр чишелешле проблемасы 10 ел элек янгын чыгып, мәдәният йортсыз калу. Цикләндерү өчен зур чыгымнар кирәк. Бүгенге көнне бездә проектный-сметный документация әзер, залы 250 кешегә дип проект ясаттык без. Сметаларны ясаттык, смета буенча 25 миллион кирәк клубны төзәтергә инде, капитальный ремонт ясарга. Башка авыллардан аермалы буларак, Салада күп төрле һәйкәлләр бар. Бийек җиңүнең 75 еллыгына карата башкарылган иң зур эшләрнең берсе яңартылган обелиск. Исемлектә сугыштан кайтмаган һәм бу җирлеккә кергән 5 авыл кешеләре. 453 егет Бийек Ватан сугышына китәләр. 250-ші вафат булып калалар инде. Авыл мәдәният йорты җирлегендәге тагын бер һәйкәл цикләндерелде. Ул 1974 елда мәктәп алдындагы каен бакчасында Совет берлеге каһарманы Хәниф Файзуллинга куелган. Хәзер бер авыл урамы аның исемен йөртә. Үргәчебенле 96 ир-атын Бийек Ватан сугышында югалта. Бу күпләре аларның бик яшь килеш сугыш кырларында ятып калалар. Без аларны да барлыкларга тырышабыз. Ерак илләрдә ятып калган бабаларыбызны исемнәрен аклау, аларны мәктәп балаларына җиткерү, чтобы аны авыл халкы белсен, бик мөһим эшләр дип саныйбыз инде. 11 еллык мәктәптә 85 бала белем ала. Аларның барысы да мәктәп музее белән таныш. Димәк, авыл тарихы белән дә. 2014 елда Үргәчебенледә 2 истәлекле һәйкәл урнаштыралар. Беренче монумент Собан. Ул җир эшкәрткән крестьяннарга һәм сугыш җирләрендә кырда эшләгән үсмер сабыйлар белән хатын-кызларга. Бийек җиңүнең 70 еллыгына эшләнә бу монумент. Аны булдырыр өчен төбәкне өйрәнүче Нур Хусаинов бертөкләп акча җыя. Зур ярдәм итүчеләрдән читтә торып эш йөрткән эшмәкәрләр, депутатлар да катнаша. Һәйкәл кабристан каршына куела. Авыл халкы монументны әниләр сагышы дип атый. 3 метр зурлыктагы һәйкәлдә ана сурәте төшерелгән. Җирчекләр баскан ана кулында 3 почмаклы хат. Шушы образда якыннарын югалткан, авыр ачлыклар кичергән ана сагышлары ачыла. Ташка шигырь юллары да кертелә. Агыйдел актымыни, дулкынын кактымыни, үзең теләп ятка калдың, ятлар да кактымыни. Бу халык җыры. Ул авыл егете Абдрашитов Мутагар тарафыннан 1942 елны сабылашканда җырлана. Батыр егет үзенең мәңгелеккә китеп барганын сизгән сыман. Мутагар Польша җиренең Краков шәһәрендә үлеп кала. Бу төрбә авыл имамнарына һәм халыкка дини белем бирүчеләргә һәйкәл. Тулырак итеп бу хакта киләсе тапшыруларда. Оренбур өлкәсеннән Фирүзә Абсалямова, Татарлар.